Икенче Бөгелдә авылында яшәүче Татьяна Миронованың йорты айрым бер цехны хәтерләтә. Биредә изге күңелле хатын-кызлар җыелып хәрбиләр өчен коры ашлар әзерлиләр. Хуҗабикәнең ике улы да махсус хәрби операциядә. Алар китү белән тынычлап утырмый, ничек булса да ярдәм итү юлларын эзли башлый ул. С 3 февраля уже начали мы, так сказать, своей командой. Один ребенок у нас, вот почему наша команда называется «Няма от мамы», это назвал ребенок. Давайте, думали, как назвать нашу группу, и вот один ребенок предложил, а почему нельзя назвать вот так? Ну, мы так и оставили. Үй тукмашы, харчо, рассольник, борщ, гөмбәле ашлар, ашларга өстәп коры сөт белән боткалар, үләннәрдән шәйләр дә әзерлиләр. Саны китсәң, тырыш ханымнар әзерләгән ризыкларның төре 10-га җыела. Барлыгы 5000-нән артык коры аш ясап, хәрбиләргә озатканнар. Моется, сушится, варится, опять промывается, потом сушится. Также картошка, также чистим, варим, остужаем хорошо, потом трем, потом сушим. И все, что есть, все проходит такую, обязательно проходит термическую обработку, обязательно. Атна дәвамында яшелчәләрне әзерләп, һәр якшәмбедә җыелышып коры массаны пакетларга тутыралар. Аш нәкъ өйдәгечә, ите дә бар. Аны да яшелчәләр кебек пешерәләр, ит тарткычтан чыгарып, махсус җайланмада киптерәләр. Бер пакеттан 6 савыт аш чыга. Коры массага кайнар су салып 15 минуттан әзердә була. Ярдәм итүчеләр арасында улдашлары гына түгел, Кәрәкәс, Искезәй, күрше Әлмәт шәһәреннән кадәр кайтып булышучылар бар. Аларның һәр кайсын бер теләк изге гамәл берләштерә. Ну, на село у меня никого нет. Ну, мне хочется помогать. Душа просит. Соғыш башлануны бик авыр кичердек инде. Бер катна еладым. Аннан соң менә шушы эшкә кушылып киткәч, үземә ниндидер җиңеллек таптым. Ул бер кешесе дә юк, ничек бөтенесе безнең балалар индалар. Шуңа ярдәм итәсе килә. Надежда Логинованың ире СВОда. Әлмәттән арлык кайтып, һәр ел сайын ул да игелекле эшкә кушыла. Каждые выходные приезжаю с города Альметьевска. Приезжаю к маме и помогаю сушильщицам. Вот, по выходным фасуем. Ризыклар килеп җиткән дигән хәбәр егетләрдән рәхмәт сүзләре изге күңелле ханымнарны куандыра һәм көч өсти. Адилә Борханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.